Үле Казаклар авылы халкы һәм безнең кадерле кунакларыбыз. Ниһаять бүгенге бәйрәмебез дә килеп җитте. Чынлап та, Үле Казаклар авылы халкы күптәннән яңа мәдәният йортының ачылуын көтте. Дәүләтебезнең һәм аның зирәк җитәкчеләренең битеп барган авылларга жан өрү максатыннан оештырган милли проектларның тормышка ашуы инде бу күңелле вакыйга. Уважаемые друзья, сегодня разделить нашу радость к нам приехали почетные гости. Глава Высокогорского муниципального района Калимуллин Рустам Галиулович. Депутат Государственной Думы Федерального Совета Российской Федерации, председатель Комитета по делам национальностей Ильдар Ирикович Гильмуддинов. Заместитель председателя Государственного Совета Республики Татарстан Татьяна Петровна Ларионова. Министр культуры Республики Татарстан Ирада Хавизяновна Аюпова. Заместитель председателя Комитета Государственного Совета Республики Татарстан по экономике, инвестициям и предпринимательству, депутат Государственного Совета 5-го созыва Садриев Камиль Гайнетдинович. Хөрмәтле Рустам Галиулович, рәхим итегез, бүгенге тантананы ачып җибәрү өчен сүзне сезгә бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз, безнең дәрәҗәле кунакларыбыз, хәерле көн, Казаклар авыл советының җирлегендә яшәүчеләр, килгән кунаклар. Менә вот и настал этот торжественный день. Мы открываем деревни Казаклар, этот 12-й многофункциональный дом культуры новый. Ну, что хочется сказать? Во-первых, огромное спасибо хочется сказать руководству республики за то, что у нас есть такие программы. Если бы эти программы не были, то мы не смогли бы такие дворцы культуры строить. Спасибо огромное спасибо строителям. Спасибо жителям деревни Казаклар. Дәрүр күтәрелеп, мотор иттереп чыктыгыз. Тагын бер мәртәбә сезгә рәхмәт әйтеп, тагын да катырак без сезне хөрмәт итә башладык. Күреп сезнең монда ничек эшләгәнегезне, олылар, яшьләр, бөтенегез дә күтәрелеп бергә бер семья булып эшләдегез. Барчасын да рәхмәт. Төзүчеләргә инде аерым рәхмәт. Көнен-төнен йокламыйча эшләделәр. Авыл советыгызга менә Радик Хафизовичка кайчан килмәш шунда галушын киеп, яңгырдан иде 1 минутка да кайтып китмәде. Абитка кайткандырмы, юктырмы? Или үзе беләп килгәндерме инде? Гел монда булды инде. Тырышып эшләдегез, Радик Хафизович, үзегезгә, Мөдәррис Хафизовичка Аллаһ Тәала уйламаган җирдән шушындый авылыгызны шатландырган өчен күп еллар мотор итеп яшәргә, рәхәтен күргә яшәсен, әҗр савапларын бирсен. Инде килгән кунакларга да яместеп, вы, уважаемые наши гости, я знаю, что в республике такое время идет, очень занятое время. Вы знаете, что завтра начинается чемпионат по рабочим профессиям. В республике с какой только страны кого только нет. Даже хотел сюда приехать на открытие президент, и то вот он не может. Вчера извинились. Открывайте, ну, действительно там даже минуты времени у них нет. Поэтому открываем уж без президента. Но Ирада Хафизяновна сказала, что президент говорит, всегда мысленно с вами. Буалны рата, буалны бля. Только баршында бик зур рәхмәт. Мотор иттереп, бу клуб мин шанам. Нигә дигәндә, бу клуб инде безгә мотор җырчылар биргән авыл. Хәзер дә аларны яратып тыңлыйбыз. Ренат Рашидович исән булса, бу авылны контрольгә алып дип әйтгәндә, монда күп театрлар, күп җырчылар әзерләр без Алла бирсә. Шулай итеп мотор итеп эшләсен. Бик зур рәхмәт. Инде без бүләкләрдән хәзер соңракмы? Яңадан бер кат барыгызга да бик зур рәхмәт. Ямстап килгәнегез өчен мотор итеп менә безнең дәрәҗәле кунакларыбыз бар. Аларны тыңлыйк, андары мотор итеп ачып җибәрик, андары бүләкләрне бирибез. Бик зур рәхмәт, Рустам Галиулович. Слово предоставляется депутату Государственной Думы Федерального Совета Российской Федерации, председателю Комитета по делам национальности Ильдару Ириковичу Гильмуддинову. Рәхим итегез. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле Рустам Галиулович, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле
дуслар, туганнар, чынлап та республикада күп кенә программалар эшли, һәм шу программаларның берсе менә шушындый матур йортлар салу. Без инде ышанабыз, йортлар культура учаклары белән берлектә авылда тормышны да саклап калырбыз, яшьләребез дә калыр дип, без исән-сау булсак, дәүләт күләмендә якын арада зур гына авыл хуҗалыгына ярдәм итә торган зур дәүләт программасы кабул итәчәкбез. Ул менә безнең инициатива буенча без инде хөкүмәтне бергышлыйбыз. Шундый зур программа кирәк. Бүтән якларын исәпкә алган, иң беренче чиратта эш белән тәэмин итә торган, эш булсын яшьләргә, эш булсын кешеләргә. Һәм әлбәттә инде шуннан соң газы, суы, культура чаклары, мәктәпләре, башкалары барсы да федераль үзәк ягыннан безнең яктан ярдәм ителәчәк һәм хәзер дә ул бара. Мәктәпләр, балалар бакчалары, башкалары исән-сау булсак, менә Рөстәм Галиулловичның каты тырышлыгы белән 2нче елга район үзәгендә зур балалар бакчасы тагын сүлә башлыйчак. Мәктәбе быел мәктәбе ачылачак, тагын сөйләшәк. Шуңа күрә алга барабыз. Ләкин күбесе үзебездән тора, авылны саклап калу. Чөнки бөек Дагестан язучы Расул Гамзатов нәрсә дигән? В селе живет народ, а в городе население дигән. Шуның кебек әйтмешли авылны саклап калсак, без халкыбызны да саклап калабыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар, матур иттереп шушында культура чагында яшьләр белән бергәләп зурлар да чыгырлар дип уйлыйм инде мин. Матур иттереп, җырлап, биеп, күңел ачып, матур итеп эшләп, авылны саклап калырга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Бигзур Ахмад. И также Ильдар Ирекович вручает благодарственное письмо главе Казакларского сельского поселения Идрисову Радику Хафизовичу. Бигзур Ахмад. Слово предоставляется заместителю председателя Государственного совета Республики Татарстан Татьяне Петровне Ларионовой. Хайрлы эрте, дуслар. Дорогие друзья, я очень рада вас приветствовать от имени, прежде всего, депутатского корпуса, от имени Фарида Хайрулловича Мухаммедшина. Мы сегодня здесь прежде всего представляем группу, которая контролирует реализацию национальных проектов в Республике Татарстан. И тот объект, который мы с вами сегодня открываем, он открывается именно в рамках одного из национальных проектов, национального проекта «Культура». Вы знаете, всего 12 национальных проектов сегодня объявлены и идут успешно, реализуются по всей стране. Но в нашей республике все 12 проектов представлены очень достойно. Знаете, я сегодня, когда ехала к вам, я вспомнила, как Рустам Галиуллович, придя на работу в Высокогорский район, самый первый документ принял об увеличении квадратных метров жилья на одного жителя. И сделано это было для того, чтобы наши уважаемые ветераны войны могли рассчитывать на получение нового жилья. Вот это было 5 лет назад. Сегодня, благодаря и этому вообще процессу тоже, я должна сказать, что меняется жизнь на Высокой горе. Потому что вы являетесь одним из немногих районов, где жизнь кипит, не останавливается, где рождаются дети, где смертность снижена, где сегодня продолжительность жизни увеличивается год от года. И это замечательно. Поэтому у вас сегодня есть все права и все основания претендовать на участие в национальных проектах. Поэтому сегодня у вас открывается клуб, причем многофункциональное учреждение. Здесь можно будет заниматься не только искусством, не только творчеством, но и спортом, здоровым образом жизни. В этом году у вас в 4 школах открываются новые кабинеты, которые будут оборудованы по последнему слову техники и дадут возможность нашим детям быть конкурентоспособными. И это национальный проект образования. Сегодня у вас строятся безопасные и качественные дороги, и это тоже национальный проект. 5 национальных проектов реализуются в вашей республике. Спасибо району, спасибо жителям, спасибо строителям, спасибо и всего вам самого светлого и доброго. Главное – здоровья, желаний, стремлений и обязательно многих-многих успехов. Бигзур Ахмад.
Большое спасибо. И, конечно же, Татьяна Петровна тоже приехала с подарком. Сертификат на приобретение теннисного стола вручается главе Казакларского сельского поселения Радику Хафизовичу. Большое спасибо за подарки. Слово предоставляется министру культуры Республики Татарстан Ираде Хавизяновне Аюповой. Хәерле иртәләр, хөрмәтле президиум, кадерле бик-товар. Сезне өчен күңелдән мәдәният министрлыгы исеменнән һәм шәхсән үз исемемнән шушы бик матур вакыйга белән котлыйм. Илдар Ирикович дөрес әйтте, авылда эш булса, мәктәп булса, мәдәният йорты булса, ФАП булса, киләчәге дә булачак. Авылда авылларыбызның киләчәге булса, безнең мәдәниятебезнең дә киләчәге бар. Шуңа күрә сезгә зур уңышлар телим. Һәм минемчә мәдәният йорты ул бина гына түгел. Монда һәр вакыт кешеләр булырга тиеш, талантлы кешеләр булырга тиеш. Шуңа күрә ул барбер кадрлар чыга, ул шәхесләр белән элемтәдә басып тора. Уңышлар сезгә һәм бүләксез килергә ярамый. Сез дөрес әйттегез, бездән дә кичкенә генә бүләк бар. Бик зур рәхмәт. Подарочный сертификат от президента Республики Татарстан многофункциональному центру на укрепление материально-технической базы. Бик зур рәхмәт яуса. Рәхмәт сезгә барыгызга, уңышлар. Рәхмәт, Ирада Хавизяновна. Бүләкләрегез өчен тагын бер кат рәхмәт әйтәсе килә. Ну а сейчас хочется, чтобы генеральный директор общества Барс Элитстрой Хасаинов Ильхам Гаптулфартович вручил символический ключ также главе Казакларского сельского поселения Радику Хафизовичу Идрисову. Бик зур рәхмәт, Радик Хафизянович. Сезнең дә әйтер бер-ике сүзегез бардыр инде. Шушындый күңелле матур көндә. Рәхим итегез. Ачкычны мәдәният йорты директорына тапшырдык, Аллага тапшырып. Исәнмесез, кадерле авылдашлар, хөрмәтле Рустам Галиевич, югары кунакларыбыз безнең. Беренче әйтеп китәсем килә, зур рәхмәт безнең хөкүмәтебезгә. Менә шушындый китергәненә элек торган клуб белән хәзерге клубны якын куеп чагыштырып та булмый. Шушындый матур бина барлыкка килгәннән соң авылыбызның бите үзгәрде дип әйтсәк тә була. Тау башыннан күренеп тора икенче төрле. Бик зур рәхмәт безнең президентыбызга, Рустам Нургалиевич Минихановка. Бик зур рәхмәт безнең главабызга, Рустам Галиевичка, Галимуллинга, бар югары кунакларга барысына да бик зур рәхмәт. Алла бирса, шушы матурлыкны без бызмыйча үрчетеп, Ходай Тәгалә безгә көч биреп, шуны сакларга язсын. Шушы зур кунакларыбыз тагын безгә Алла бирса, инде булса программа бирергә теләкләре була икән, без бик рәхәтләнеп алабыз. Бик зур рәхмәт. И үзебездән килгән, үзебезнең көч беренче зов белән эшләдегез. Барыгызга бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Шулай ук районыбыз башлыгы Рөстәм Галиевичтан Казаклар мәдәният йортына телевизор алырга сертификат тапшырыла. Илдус Кутусович, рәхим итегез, мәдәният йорты директоры. Кабул итеп алыгыз шушы зур бүләкне. Һәм инде безнең тагы бүләкләребез бар, Рөстәм Галиевич. Безнең аеруча тырышып эшләгән төзүчеләребезне дә билгеләп үтәбез. Хуҗахметов Руслан Радисович, прораб общества Барс Элитстрой. Алар эшлиләр, көнне төнгә ялгап. Һәм шулай ук Демидов Григорий Михайлович, мастер общества ЖБИ комплект. Һәм бүләкләрне дә тапшырабыз, кая бүләкләребез безнең? Хәзер бүләкләрен тапшыралар. И еще хочется сказать, что сегодня у нас тоже некоторые руководители приехали с подарками. Вот, например, я уже вижу, что
Андриан Борисович от дворца Ледового дворца привез подарок микроволновую печь. Ильдус Кутусович, примите, это тоже для Дома культуры. Рахмат бик зур. Инде хәзер хөрмәтле дуслар, хәерле сәгатьтә дип йыла буенча җитәкчеләребезне шушы тасманы кисергә чакырабыз. Hadi alalım. Peki ne minuttan sonra kuzgalar değil mi? Kesinlikle. Ozaklarga kilegez bir, etine yolları bilen, tübenlikte dip yazmalar, vakıfları bilen, hile kadınlara öyle, orman boyunda video, gitsem şirket sağındıra, aman oyunda video, hile kadınlara öyle, orman boyunda video, gitsem şirket sağındıra, aman oyunda video. Hey, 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 Türkiye'de arkadaşlar. Ozaklara, Ozaklarga kilegez bir, ulu bir toşut boyunda, muңlanıp jırlap yererimiz, alamının boynunda bir gene, hile kadınlara öyle, orman boyunda bito, gitsem şirket sağındıra, aman oyunda bito, hile kadınlara öyle, orman boyunda bito, gitsem şirket sağındıra, aman oyunda bito. Hey, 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 kullarınızga ko'tarib kuchli olqishlar bilan, bayram bilan. Hırcırlarımız, bilgilerimiz, kullarga su kirganda, kilegiz bir o'kinmassiz, ozaklarga kelganga, hile ozaklarga o'yla, o'rmon bo'yinda bito, gitsem shirkat sog'indira, aman o'yinda bito, hile ozaklarga o'yla, o'rmon bo'yinda bito, gitsem shirkat sog'indira, aman o'yinda bito, gitsem shirkat sog'indira, aman o'yinda bito, aman o'yinda bito. Өр-яңа сәхнәбез түрендә казаклар егеты эстрадыбызның якты йолдызы Илнар Сабирҗанов һәм Дизончики бию ансамбле. Өч алкышлар. Аминде дуслар, концертыбызны дәвам итеп сәхнәбез түренә безнең күп фестивальләр лауреаты, Созвездие Йылдызлык фестивале лауреаты, халыкара фестивальләр лауреаты Амелия Феофанова.
Jamaica, Jamaica, Jamaica. Anelya Stefanova, bizning katta alqishlar. Hozirda Saqqalib ko'rinan Biktau rayonining eng mungli ansamblini qarshi olamiz. Qozon suv. Vokal ansambli bek zo'r rahmat. Hurmatli qonaqlar, endi siz endi shunday vaqtda, endi tig'iz vaqtda vaqtingizni topib bizning yangi qaytganingiz uchun sizga bek zo'r rahmat aytasi kela. Chin ko'ngildan ham endi yangadan bir olqishlaylik bizning hurmatli qonaqlarimizni. Ham endi biz sizni hozir uzatib qolamiz. Shu motor olqishlar ostida bek zo'r rahmat. Kelasi uchrashuvlarga qadar biz endi albatta motor konsertimizni sizga davom etamiz. Yangadan Stefanova Amelia. Sadalar
Сәхнәдә Айзат Шакиров. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Хәерле көннәр, бәйрәмнәр белән сезне. Gökte oynar idem bin, senin süymevine versem, gökten öler idem bin, gökten öler idem bin. Anlaşlar korkana, anıtlar korkana, ben şeyin bin unutmam, sen unutma şoklara. Unutma şoklara. Birisi güzele, üsken şiirin nesine, kışlar kaytap tuğan yağına. Birisi güzele, üsken şiirin nesine, kışlar kaytap tuğan yağına. Ara yakın tügen, sinik güte gülgen, bay şiirken bay şi yanıma. Kilidi yazdılar, minimum kimin atlarının sulanıp kütken şağında. Dağın kilidi yazdılar, minimum kimin atlarının sulanıp kütken şağında. Yürek dişik düzer, o bitti mi düzer, sen kaçmazsan ilkem yanıma. Yürek dişik düzer, o bitti mi düzer, sen kaçmazsan ilkem yanıma. Katılar, gökte tügen atlar, жылы yaptalar kışlarlar. Babak gide katılar, gökte tügen atlar,
Sina uşakune Vay şirkeme vay yanıma Vay şirkeme vay yanıma Vay şirkeme vay yanıma Büyük rahmet beylemleriniz bilen size Aydar Şakirov Kışla almışlar, indi benim burada misal hayırlı günler, hürmetli avuldaşlar, hürmetli kilgen konaklar, düşük keyifler. Bugün kayıplar şep bulurga tiyiz çünkü bugün bizning Qozaqlar avulunda zor bayram ol da bolsa indi mine şoşu matur ko'rkam zor madaniyat yurtining ochilуы. Endi Allohga topshirib konsertimizni da boshlab jiberdik ham eshitib turam tege suvsag'ansiz jirminga qo'l shabularga shunga ko'ra aylagiz endi shu madaniyat yurti har vaqtda da shulay girilib tursin, shig'irim to'lib tursin, artistlar kelib tursin, jirlab tursin, biyib tursin. Bilasizmi do'stlar? Silaştık hamile. Sahnemiz turuna bayramımızda devam ettirişin rayonumuzun mыңлы sandıgaşın şakırası kile. Gülnara Gülüllina yaşav yeme. Ursal bergerak seperti ini. Yollarına kaytıylığa yeşillerdir dünyalar Ursal dağla uğra urman Temsel şıhalman sığman
Хәзер инде хөрмәтле тамашачылар, сәхнәбез күренә шушы казаклар авылын бар җиһанга яңгыраткан. Эстрадабызның якты йылдызы, үзенең иң дәртле җырларын бүләк итә Илнар Сабирҗанов. Yalnız kalgan günlerine Sandığı şımbılımın Berden göz nuru Makabetten bunlar dolgan Bırak olsun bu jırı Sandığı şımbılımın Berden göz nuru Makabetten bunlar dolgan Bırak olsun bu jırı Kim oturmayımız oturgan жерden bir oturalım Sargaysam da dolanmamın Gürlep yeşil ürkütlük bu dünyada Sandığa şımbılığının berden göz nuru Makabetten bunlar dolgan Bırak olsun bu jırı Sandığa şımbılığının berden göz nuru Makabetten bunlar dolgan Bırak olsun bu jırı Kullar hayra bir gelen Allah'a şükür bizden de öyle Kazaklar avlında indi şunday matur, zor klub buldu hazırayma. Allah'a şükür medeniyet yerde. Mene яңа елга кадәр бит әле бер очрашкан идек, шулай матур итеп концертлар куешкан идек. Аллаһ Тәгалә амин дигән вакытына туры килде. Инде менә тагын очраштык. Аллаһка шөкер. Бая исәнләшеп тә булмады, исәнсез. Бая чыктым да үзем дә казаклар җырлаганда каушап калдым шуңа күрә. Инде хәзер менә монда барысы да үзебезнекеләр матур җырлар белән дәвам итәсем килә. Ул да булса барыгызга да таныш җыр, әле менә күптән түгел генә репертуар калган җыр. Кайтам әле туган ягыма. Бергәләп җырлыйбыз. Китте! Утырган җирдән биеп утырабыз, сөйләштекме? Монда аяклар түренә генә болай утырсагыз да була, шулай. Хоп, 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 хоп! Авылыма кайтам, бик күп еллар аша, бәхетемә куанып туймый. Узган яшьлек кайта, язгы сулар таша, айлы кичтә мин гармон уйный. Hey, кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынай. Су буенда үтә үпкәләр, мин кайтмасам көннәр үпкәләр. Кайтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынай. Су буенда үтә Min kaçmasam kınlar öpkeler. Mansur tuğan avlım ama göz aldımda Күкlerimde çalış yıldızlar. Ağadi balaşağım uzgan uğramında Яңа жырлар жырлы яш kızlar. Oytam әлі туған яғыма Кемнәр
кайтмасам кемнәр үпкәләр. Айтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынай. Сул буенда үтә үпкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Уенда шаулый, аеннар шайкалы, батырып бик моңлы уйларга. Эй матур яшьлегем, үзеңә файдалы, кызларга гармунда уйнарга. Айтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынай. Сул буенда үтә үпкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Айтам әле туган ягыма, кемнәр анда мине сагынай. Сул буенда үтә үпкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Сул буенда үтә үпкәләр, мин кайтмасам кемнәр үпкәләр. Бәйрәм белән безне, барымызны да. Рахмат biz oyunlar da hızlı ince sırtlarımız türüne өзінің ең мұңлы жырларын бөлек етірішін шибер жыршыбыз Ризаля Уткузовны шақырабыз. Күшті алқышлар белән қаршы алыйбызлар. Taşkınlar gelirse, taşkın
Бик зур рәхмәт барыгызны да бәйрәм белән. Reyzala Orkuzova. Kışla alkışlar dostlar. Hanım Kırkat. Tam indi bizden şuşu zor beyram bilen tebrikler için sahnemiz törene bizden rayonumuzun medeniyet bölüge jitekçisi, Tataristan'ın at kazangan medeniyet hizmetkari Burfanova Liliyan'ı şakriğale. Kışla alkışlar bilen. Yalan dep yüreğe kaynar bir ataba. Varır yılın bir basılır aşağıda. Ağırdan yine yanar şaklıdır. Varır yılın bir basılır aşağıda. Ağırdan yine yanar şaklıdır. Her bir polis dolkalar yapıyorlar atlı falan. Jilerin azap para. Gidini bulmuşsun baklarım kınar aşağıda. Ayağın işte yanar şaklıdır. Gidini bulmuşsun baklarım kınar aşağıda. Ayağın işte yanar şaklıdır.
ушулай матур деп ұшырашып тұрғаясын тулы залларда. Yollar giderizde jırlar gider şuna giden. Ayırımız sizden direk ağır ağır iken. Yollar giderizde jırlar gider şuna giden. Ayırımız sizden direk ağır ağır iken. Ayırımız sizden direk ağır ağır iken. Big zor rahmet. Bizimle bulungan şuşu açılу tantanasına indi bağışlangan konsertimizni tamamlaymiz. Endi biz tag'in siz qarshi kelmasangiz, uzoqlamay hali sizga tag'in zo'r konsert bilan sizni shushu yangi madaniyat yurtimizga qaytaramiz. Qarshi tugilmi? Alaysa endi esenlikda uchrashishga Xudoy nasib etsin. Bayram bilan sizni tag'indir. Sog' bo'linglar. İşedirgen bile sensin, motor sözler.